матбугат конференциясына жиылдық. Һәм мин біздің қонақларыбызны тәқдим етем. Нигъматжанова Авзалова Зульфия Гумар-кызы, жыршы Әлфия Авзалованың ижатын саклау һәм үстерү фонды президенты, Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурска нигез салучы җәмәгать эшлеклесе, Хашимова Нурия Минахмәт-кызы, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы мәдәниятне үстерү фонды башкарма директоры, Натфуллин Дамир Данил улы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, һәм без шулай ук ике кунагыбызны көтәбез. Тахватуллин Ришат Айрат улы, Татарстан Республикасының һәм Башкортстан Республикасының атказанган артисты, Карачурина Алия Рауль кызы, җырчы, халыкара конкурслар лауреаты. Зульфия ханым, беренче сорау сезгә, менә бу фестивальнең тарихы хакында, ничек башланып китүе хакында сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн, кадерле дуслар, журналистлар. Нәрсә әйтәсем килә? Инде быел, Аллага шөкер, 3нче фестиваль конкурс үтте. Беренче фестиваль безнең 18нче елда булган иде. Аннары 21нче елда икенче конкурс фестиваль булды. Һәм инде менә хәзер сентябрь аенда без соңгы 3нче әлегә соңгы 3нче фестивальне үткәздек. Һәм бик яхшы үтте. Ничек әйтим, диапазон менә кеше, Аллага шөкер, 600-дән артык булды заявкалар. Минемчә бик яхшы результат ул. Чөнки безнең 12 яшьтән 35-кә хәтле менә шундый, ничек әйтим, лимит булды, возрастной ценз дип әйтик. Шуңа күрә әйтәсем килә, шул хәтлек яхшы үтте, бик кызык үтте, бик кызык артистлар таптык, үзебезгә ачтык дигәндәй, яшь талантлар, җырчылар, биючеләр, сөйләүчеләр. Шуңа без бик шат. Менә мин бик канәгать. Шуны әйтәсем килде. Һәм хәзер быелгы фестивальнең ниндидер үзенчәлекләре булмадымы башка еллар белән чагыштырганда? Быел, беләсезме, быел ничектер шул конкретик, шул хәтлек бик, ничек әйтим инде, безнең бит конкурс профессионаллар һәм полупрофессионаллар өчен иде. Иң башта ук шундый безнең задачалар булды. Һәм быел минемчә бик безнең бик зур жюри булды. Һәм отбор шул хәтлек, ничек әйтим инде, бик серьезный подход, ничек әйтим. Әйе. Шуңа күрә минемчә быел булды иң көчле конкурс. Һәм безнең, Алла бирсә, гран-призер да булачак. Аның исемен әлегә әйтмибез. 23 октябрьдә гына әйтәчәкбез. Опера театрында, Алла бирсә, Муса Джалил исемендәге опера һәм балет театрында безнең булачак концерт. Сәгать 6-да менә шунда беләчәкбез бөтенебез. Рәхмәт. Рәхмәт. Нурия Минахмәтова, менә бу фестиваль Әлфия Авзалованың истәлеген саклау юнәлешендә менә нинди эш башкара, сез ничек бәяләр идегез һәм гомумән шушы Әлфия Авзалова фигурасын? Хәерле көн барыгызга да. Чыннан да безнең инде быел аеруча шушы шәхесләр безгә иҗатын барлау өчен елыбыз шундый. Без шәхесләребезне барларга бурычлы, без аны аларның иҗатларын өйрәнергә тиеш, аларның буыннарга аларның иҗатларын күчерергә тиешбез. Инде Әлфия Авзалова килгәндә, Әлфия Авзалованың быел юбилей елы. Бу юбилей елында бик күп кенә эшләр эшләнде һәм без инде күбрәк матди яктан да ярдәм итәргә тырышабыз. Президентыбыз тарафыннан, рәисебез тарафыннан бик күп ярдәмнәр булды Әлфия Авзалованың иҗатын мәңгеләштерүдә.
Быел гына түгел, менә инде ул бакыйлыкка күчкәннән бирле безнең менә мәдәният министрлыгы алар үзләре әйтеп китәр, бик күп эшләр эшлибез һәм шушы эшләрне эшләргә этәргеч һәм бик күп ярдәм итүче инде безнең әлбәттә Зөлфия Павзалова. Аның хезмәте монда бик зур. Шулай итеп барлап шушындый шулай итеп йөрүче балалары булганда, туганнары булганда шәхесләрнең иҗатларын барлау безгә дә җиңелрәк була. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә сезгә, Зөлфия апа. Инде бу безнең фестиваль үткәч, декабрь айында инде шушы Әлфия апаның юбилей елына без йомгаклау рәвешендә конференция форматында тагын бер чарабыз булачак. Анда да біз сезнең белән күрешербез. Менә әлегә шулар. Бу чара хакында Чара хакында соңрак хәбәр итәрләр. Дамир Данилович, siz әйтеп китсәгез иде, менә бу фестивальне үткәрү идеясе белән чыккач, министрлык моны ничек кабул итте һәм Әлфия апаның исемен мәңгеләштерү өчен моның роле ничек дип, әһәмияте ничек дип саныйсыз? Хәерле көн, мөхтәрәм пресс-конференциядә катнашучылар. Әлбәттә, Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров кебек мәшһүр шәхесләребезнең безнең музыка сәнгатене югары бер дәрәҗәгә күтәрү эше күбесенчә алар иҗатыннан торды да һәм аларның исемнәрен мәңгеләштерү фестивальләрне уздыру, бәйгеләрне уздыру менә без беләбез, безнең Илһам Шакиров исемендәге бәйге бар һәм аеруча монда әйтеп китәргә кирәк, бу фестивальнең да бер үзенчәлек бар. Ул да булса, бу фестивальләрдә, конкурсларда, Әлфия Авзалова фестивалендә һөнәри кешеләр генә түгел, һөнәри катнашучылар, шулай ук һәвәскәр халыктан чыккан кешеләр дә, катнашучылар да катнашалар. Һәм әлбәттә бу бер яктан шул менә безнең авылларыбызда, муниципаль районнарда булган яшь сәләтле кызлар һәм егетләргә ул шул бер зур мөмкинлек тудыра торган бер фестиваль. Әлбәттә, быел безнең республикабызда игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында бу фестивальне 3нче тапкыр уздыру ул аеруча тирән мәгънәгә ия. Безнең быел 300дән артык чаралар узды бу ел кысаларында һәм әлбәттә бу чара, бу гала концерт 23 октябрьдә итеп китте инде Зөлфия апа. Муза Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия театрында безнең иң республикабызда иң матур, иң югары дәрәҗәле мәйданчыкта дип әйтеп була, дип дөрес уйлыйм. Һәм фестивальнең төп миссиясе ул татар халкының иҗади мирасын дөнья киңлегенә китерү, халык һәм заманча тенденцияләрне интеграцияләү. Һәм шул ук вакытта мәңгеләштерү ягыннан Әлфия Авзалова исемен монда әлбәттә Зөлфия, сезнең эшегез гаять зур. Чөнки ул туган Актаныш районында да музей тудыру. Хәзерге вакытта туган авылым комплексында музей-студия эшли. Һәм әлбәттә бу безнең яшь үсмерләр өчен, безнең балалар өчен менә шундый мәшһүр шәхесләребезнең иҗаты белән таныштыру ул әлбәттә безнең киләчәктә безнең балаларыбызның мәдәнияткә омтылу, безнең музыка сәнгате яратуда ул бик зур өлеш. Һәм әлбәттә сезгә бик зур рәхмәт. Без үзебезнең ягыннан, хөкүмәт ягыннан, министрлык ягыннан бу эшләргә һәрвакыт ярдәм итәргә тырышырбыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Нәрсәдер өстәргә теләдегез? Әйтәсем килә, әлбәттә, иң беренче сүземне әйтергә тиеш идем мин рәхмәт сүзләреннән. Чөнки хөкүмәтебезнең булышу дигән әйбер булмаса, бик авыр булыр иде. Бик зур рәхмәт безнең рәискә,
Чөнки ул гел безнең таяныч ул. Безнең өчен, безнең фонд өчен. Фонд поддержки, рәхмәт сезгә. Мәдәният министрлыгы алар белән ничек әйтим, кулдан кул тотышлый, менә шулай эшлибез. Шуңа күрә рәхмәт бик зур бөтенесенә рәхмәт сүзен әйтәсем килә. Менә хәзер көтәбез, конечно. Рәхмәт. Сорауларга күчик, журналистларның сораулары бармы? Айы. Хайырлы көн, Илгиз Әгәлуллина, Шәһри Казан. Быел бәйгегә 600-дән артык гариза килгән дип әйттегез. Күпме кеше гала концертка үтте һәм гала концертта чыгыш ясаучыларга нинди бүләкләр булачак? Беләсезме, ул бит 600-дан артык заявка. Аннары Не могли бы вы повторить? Нәрсә булды бу? Гафу итегез. Беләсезме, сайладык, и калды биючеләр, сөйләүчеләр һәм җырчылар. Извините, что-то пошло Уфалла. не так. Нәрсә эшлим инде буның белән? Сүндереп буламы моны? Вот. Һәм беләсезме, менә инде башына. Без сайладык һәм калды безнең беренче урыннар 3 кеше җырчылардан. Беренче урын, икенче и төрле возрастной ценз булды бит, әйттем бит, группа. Вот, 12-дән 17-гә хәтле, 18-дән 25-кә хәтле һәм 26 яшьтән 35 яшькә хәтле. Шуңа быел булды шундый бик конкретный. Нинди бүләкләр? Бүләкләр без бирдек, ничек әйтим, акча. Субханалла, денежный приз бирдек бөтенесенә. Ничә сум? Әйтмим, үзләре беләләр. Минемчә, алар бик шатландылар, бөтенсе рәхмәт сүзләрен әйттеләр. Менә шундый безнең теге приз булды. Хәзер инде гран призер ала бирсә, әйтмим кем булачак. Аны без генә, жюрилар гына беләләр. Әйтә дә алмыйм. Шуңа күрә менә шундый хәлләр. Иң зур бүләк, минемчә, дә сез әйткән идегез опера театрында гала концерт турында. Бу гала концерт 90 еллыгына багышланган, Әлфия Авзалованың 90 еллыгына багышланган концерт булачак. Шуңа күрә әйтәсем килә, хәзер килделәр да. Бүтән кешене сыйдырып булмый. Беренче урын алган балалар, яшь җегетләр, кем менә беренче урын алды, шулар катнашачаклар. Ничә кеше барлыгы концертта чыгыш ясаячак? Без менә концертка чыгыш ясар өчен, сез бит беләсез, фестиваль дигән әйбер ул 3-тә, 4-тә, 5 сәгать булырга может. Концерт. Әмма ләкин алай булырга тиеш түгел. Булырга тиеш кеше арып, нитеп булырга тиеш түгел. Шуңа күрә булачак вкратце бөтенесен берләштерәбез. Күбесе дуэтлар, квартетлар, триолар, менә шулай итеп, менә шулай итеп дип уйлыйбыз, шулай булачак дип. Рәхмәт. Менә без килгән кунакларыбызга сөз биргәндә, Ришат, менә сез бу фестивальдә кем жюри булып катнашасызмы? Сез ничек чакырылдыгыз моңа һәм бу чакырылуны ничек кабул иттегез менә бу фестивальдә? Сез бу концертта чыгыш ясаячаксызмы? Чыгыш ясыйм, әлбәттә. Мин инде Әлфия апаның соңгы елларда җырларын күбрәк тыңлыйм. Башка елларга караганда, һәм инде мин аның концертында, соңгы юбилей концертында катнашырга туры килде, һәм инде Әлфия апа белән шунда танышып калган идек. Соңгы елларда инде менә бу музейлар ачылып киткәч, инде миңа күп кызыксынулар уятып, без күп Әлфия апа турында сүз алып барабыз. Һәм инде бу концертта мин катнашмасам, үземә күңелгә ниндидер тынычлык таба алмасмындыр дип уйлыйм. Әлфия апаның җырлары, аның калган мирасы безгә барыбызга да бүгенге көндә
зур байлык. Менә шуңа күрә дә шундый чараларның узуы бик яхшы һәм кирәктер дип саныйм. Алла бирсә инде мен анда жюри буларак түгел, артист буларак катнашам. Менә Әлфия апаның сез ничек бәялисез аның татар җыр сәнгатенә керткән өлешен? Менә аны чагыштыру белән генә билгеләп була. Әлфия апаның җырлары һәм инде нинди кеше буларак чыннан да бик авыр вакытларда үскән, бик зур авырлыклар кичергән, бик көчле шәхес. Менә шуның белән аерылып тора һәм бер мисал, мәсәлән, менә мин Әлфия апаның менә сөйләү буенча, аның турында сөйләү буенча һәм инде аның китабы чыкты. Аның китабын укысагыз, аның кем икәнен аңларга була, нинди кеше булганын аңларга була, нинди холыклы кеше булганын аңлашыла. Әлфия апа артистлар белән берсендә Үзбәкстанга барган. Һәм инде шул катлык эсселеккә чыдай алмыйча яшь артистлар да шул ук Сабантуй концертында инде кайдыр паркта китеп барганда бөтенесе зарлана икән. Тегеңә, моңа йокы туймады, эссе, су эчәсе килә. Әлфия апа рәхәтләнеп җырлап елмаеп китеп бара икән. Һәм инде менә бу шушы аның турында сөйләгән артистларның менә фикере Әлфия апаның кем икәнен аңлата. Ул бик көчле кеше булган. Бик тавышында да сизелә. Урын белән сузып җибәрә аның тембрында, тавышында чагыла, нинди көчле. Юкка гына ул Әлфия Авзалова түгел. Не, дөрес, все нормально, дөрес. Мин килешәм. Именно шундый иде ул. Байдыр дип уйлыйм. Мин Әлфия апа белән үзе белән аралашырга вакыт булмады, мөмкинчелек булмады. Ки анда минем як килеп чыккан вакытта әле ул Казанга беренче килгән концертлар гына һәм инде миңа шул концертта катнашырга мөмкинчелек генә булды. Мин Әлфия апаны шунда бик юморны кеше дип таңладым инде мин аны. Бүгенге көндә мин аның белән кызыксынам. Миңа ул бик кызык. Әлфия апа, Илһам абый, Хайдар абый кебек җырчылар, алар чыннан да безнең татар сәнгате зур профессионал, шул ук вакытта үзенчәлекле халыкчан да эз калдырган артистларыбыз, бийек артистларыбыз. Аларга бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Алия, сезнең репертуарда Әлфия Авзалованың җырлары бармы? Бар. Без күптән түгел 2 ел элек йөргән программа белән шул концертта, безнең концертта, Ришатның концертында Әлфия Авзалованың репертуарында булган Кичке уен дигән җырны рәхәтләнеп җырлап йөрдем. Һәм аның андый җыры бар икәнен белмәдем. Хәтта интернетта аның язмасын тапкач шаккаттым. Әлфия апаның тавышын танымадым. Һәм шул җыры бик ошады, җырладым концертта. Һәм менә шундый фикердә яңгыраганы бар бит инде ул җырчыларның җырлаганы шул килеш калсын, менә мирас булып теге җырларга кирәкми дигән фикерләр яңгыраганы бар. Сез ничек карыйсыз менә? Җыр яшәргә тиеш дигән фикерләр дә бар шул вакытта теге дип әйтүчеләр бар менә соңгы. Сез ничек уйлыйсыз менә җырларга кирәкме мәшһүр җырчыларның җырларын? Әлбәттә, без менә кайбер шундый фикер туа тамашачыларда, андый да тамашачылар бар. Кемдер кабул итми әлеге җырчыларның менә шундый шәхесләрнең җырларын җырлаганны. Без бит аны җырламасак, кем аны җырлый, кем аны кешегә ишеттерә? Кайбер тамашачылар, кешеләр белми дә андый җырлар бар икәнен. Без аларны тагын да яңартып, бәлки шул шәхесләрнең үзенең изюминкаларын алып, теге искә төшереп, кешеләргә ишеттерәбез инде. Һәм үзебезгә дә рәхәтләнеп, миңа калса, Әлфия апа кебек чыннан башкарып, бөтен җырчы да башкара алмый Әлфия апа кебек, чөнки андый чыннан да уникаль тавыш. Әмма дә ләкин күп әлеге яшь буыннар Әлфия Авзаловында белмәгән яшь татар милләтебездә бар. Алар аны белергә тиеш. Һәм инде бу яшь буын артистларын төп
бурычы, һәм инде безнең менә шушы бүгенге көнгә калган байлыкларыбыз, алар киләсе буынга да барып җитәргә тиеш. Ул ничек барып җитәргә тиеш? Бәлки менә яшь артистлар аны башкармаса, Әлфия апа репертуарыннан җырлар башкарылмаса, әлбәттә ул аны теге шушы поколение кем Әлфия апаны тыңлап үскән шыр белән генә калачак, һәм ул киләчәккә дә күчәргә тиеш. Андый җырларны нәкъ менә яшь буын артистлары, аны яңача үзгәртеп җырлаучылар да бар. Кемдер шул ук стильдә, шул ук максималь шушы чырдагы стильдә баянга гына кушылып, ягъни инструменталь ансамбль белән кушылып башкарырга мөмкин. Но әйтеп узганча, инде безнең шушы репертуарыбыз, шушы байлыгыбыз, ул инде зур эз калдыра безнең татар сәнгате өлкәсендә. Һәм яшь буын артистлар аны әлбәттә репертуарында яңгыратса бик яхшы була. Әйе. Шуны әйтәсем килә, Әлфия апаның шәхсе буенча, Әлфия апа белән мин бик озак еллар без аның белән аралашып яшәдек, соңгы минутларына кадәр без аның белән бергә булдык. Зөлфия апа белән аның гаиләсе белән ул бик тыгыз элемтәдә булды Салават Зәкиевичнең гаиләсе белән, шуңа күрә дә без бик тыгыз элемтәдә булдык. Әлфия апада шундый сыйфатлар бар иде, беркемдә дә булмаган дип әйтсәм дә дөрес булыр. Бүгенге заманда Әлфия апа шул кадәр ихлас иде, ул гайбәтләрдән бик өстен ерак торды. Аның күңеле балаларча ихлас иде, аның үзенең тотышы, кешеләр турында фикере менә бу соклануга лаек. Без сез сорауны бирдегез, без Әлфия апага аның иҗатына бәя биреп утырырлык кешеләр түгел монда беребез дә. Аның хәтле булыр өчен безгә тагын бик озак яшәргә һәм эшләргә кирәк әле. Без соклана алабыз аның иҗатына, аның шәхесенә соклана алабыз, аның кебек булырга тырыша алабыз. Менә мин бүгенге яшь җырчыларга дагын шушындый ихлас күңелле, бер-бирләренә мәрхәмәтле, хөрмәтле иттереп, иҗатларына хөрмәт итә торган булуларын теләр идем. Менә минем шундый фикерем. Әлфия апада шул кадәр матур сыйфатлар иде. Ул шул кадәр чиста күңелле, зәвыклы, затлы, Аллаһ Тәгалә биргән шундый таланты белән яшәде, матур итеп яшәде. Кешеләргә шушындый шатлыклар өләште. Шул хәтле безнең мәдәниятыбызга, илебезгә, татарларга шул кадәр зур хезмәт куйды. Аның рухлары шат булсын, каберләре нурлы булсын дип әйтәсем килә. Менә шушындый булырга тырышсак, соклана алу бу дөрес була. Әлфия апа иҗатына бәя бирерлек кешеләр әле алар тумагандыр дим. Булса да алар берничә генә. Рәхмәт. Рәхмәт. Сораулар бармы? Әйдә, Гөлүзә. Леген Татар информ Гөлүзә Ибраһимова. Менә Әлфия апаның исемен мәңгеләштерү өчен күп эшләнгән дә, әмма тагын ниндидер эшләр киләчәктә булачакмы, ниндидер планнар бармы һәм нәрсә эшләп була? Миңа бит сорауймы? Сез җавап бирә башлар. Мин җавапны әйтә башлыйм. Аннары безнең планнар турында, аннары инде сүзне Дамир Даниловичка бирербез дип ышанам. Чөнки без мәдәният министрлыгы белән әйткәнемчә бик еш күрешәбез, сөйләшәбез, серләшәбез дигәндәй. Менә безнең планнарыбыз зур. Иң башта менә хәзер Алла бирсә 23 октябрьне көтәбез. Аннары Алла бирсә безнең Камал театрында әйткән идем инде, спектакль куялар. Әлфия Авзалованың иҗаты турында һәм аның язмышы, тормышы турында. Менә шул булачак дип ышанам, Алла бирсә. Менә безнең шул научный конференция Алла бирсә булачак. Аннары инде киләсе елга планнар күп. Ансын инде дәвам итсен, үз фикерләрен әйтсен мәдәният министрлыгы. Иң беренчедән әйтеп китәсем килә, бүгенге көндә Әлфия Авзалова исемен мәңгеләштерү эшләре узды, хайран узды. Алар арасыннан әйтеп китәргә кирәк, ул мемориаль такта ачу. Ул әлбәттә минем уйлавымча Казаныбызда иң гүзәл такталарыбызның берсе дип, иң гүзәл урында әйтеп китәргә кирәк. Шулай ук кабер ташы эшләнгән иде, ачылган иде. Һәм әлбәттә фестивальләрне мәңгеләштерү чараларын уздыруда безнең
рәисебез Рөстәм Нургали улы Миниханов исеменнән бик зур ярдәм килә, һәм аны да әйтеп китәргә кирәк. Ләкин алда да мин уйлыйм безнең эшебез әле дәвам ителәчәк. Алар арасында фәнни-гамәли конференциялар уздыру, ул да бик мөһим. Музей сорауы безнең шулай ук әле вакытта әле бөтенләй итеп хәл ителмәгән. Ләкин шул ук вакытта Актаныш районында әйтеп киттем инде, музей ачылды Әлфия Авзалова исемендә. Һәм әлбәттә планнар бар. Хәйкәл бар, Актанышта. Әйе, һәйкәл бар, бюст. Менә шундый планнар. Рәхмәт сораугыз өчен. Әйе. Сәнміз Алия Хайреддинова, ТНВ каналы. Зөлфия ханым, сұрауым сізге дейме. Менә бу фестиваль халыкара бит инде. Менә кайсы төбәкләрдән, Россиянең кайсы төбәкләренә, бәлки чит илдән дә катнашучылар булгандыр. Шул турыда сөйләп китегез әле. Бик зур рәхмәт. Шуннан да булды. Онлайн дигән әйбер булды. Чөнки хәзер монда килеп тә булмый. Хәзер әйтәм, Италиядан биючеләр катнаштылар онлайн. Америкадан. Хәзер әйтәм, тагын 13 төрле чит илдән без аларны бөтенсен карадык, тыңладык, җырчылардан булмады. Менә биючеләр бик көчле, алар булдылар. Аларга ничек әйтим инде, алар заочно дигән әйбер онлайн. Монда килеп булмый бит. Без дә бара алмыйбыз әле факага. Менә безнең шулай халыкара дигән әйбер Мәскәүдән булдылар. Хәзер әйтәм, үтмәде бер кыз Мордовиядан булды. Ничектер беренче турга килде, икенче турга килә алмады, ширләгән бик каты. Шуңа күрә менә хәзер әйтәм, Ульяновский өлкәсеннән килделәр, Кировтан, Үзбәкстаннан. Нормально. Мин канәгать. Шуңа күрә халыкара дигән әйбер булды. Бармы сораугыз? Әйе. Менә быел 90 ел була бит инде Әлфия апаның тууына. Булды иде. Менә быелгы гала концертта Әлфия апаның репертуарыннан җырлар бәлки күбрәк яңгырар. Беләсезме, ул электәге яңгырый иде Әлфия Авзалованың репертуарыннан. Bütün концертлар безнең ул төзелә конкретно Әлфия Авзалованың репертуарыннан. Балалар да җырлый, безнең кем үтте Авзалованың репертуарыннан. Менә шулай бөтенсе бию генә булмаячак Әлфия Авзалованың репертуарыннан. Чөнки аның биюе ул башкача ярата иде. Башкорт биюләрен гел бийде. Белмим инде. Шуңа күрә сөйләүчеләр менә аның турында онытканын әйтергә, бик яхшы бер мин аннары гына белдем, оказывается, Булат дигән җегет, ул Кореев театрындагы артист икән. Мин әйтәм, кирәк, шундый яшь җегет, шундый сәләтле. Ул оказывается артист, аны белмәгән идем. Шуңа күрә, бик көчле матур булды сөйләүчеләр арасында конкурс. Аңа да мин бик канәгать. Рәхмәт. Әйе. Шатхматуллин кадеринде бу сорау менә шушындай фестивальләрдә, бәйгеләрдә катнашучылар арасыннан менә үзегезнең команда эшли ала дигән шундый вариантлар карыйсызмы? Менә биючеләр, җырчылар арасында. Булса әлбәттә, бүгенге көндә чыннан да мин инде үзем төркемдә сизәм, ничектер биючеләрдә сирәгәйде. Яхшы башкару манерасы да үзгәреп бара, күбрәк теге современ заман шоу артыннан куабыз, һәм инде менә яшь биючеләр дә хәзер күбрәк, ягъни шәһәрдә генә, ягъни гастрольгә чыгасы килмәгән күпчелек очракта ниндидер талантларга дефицит барлыкка килде дип әйтик. Чөнки Татарстанда, менә Казанда бүгенге көндә шул ук вакытта
профессионал да, шул вакытта буе да булсын, яшь та булсын, гастрольгә чыга торган теләге дә булган артистлар хәзер сирәк. Бәлки шушы фестивальдә, алай булса үзебезгә күз салырбыз, бөтен якны карап торабыз. Алай берсе. Алай булса. Бу büyükçiler генә бә яки җырчылар турында да сүз бар. Менә бер генә сүз Әйтегез. кушасым килә. Ришат, дөрес әйтәсең. Әлфия Авзалованың концертларында обязательно сөйләүче бар иде. Конферанс дигән әйбер. Һәм тәртип, дөрес әйтәсез. Бию, өч бию. Берсе обязательно татар биюе, икенчесе башкорт биюе, өченчесе испанский ма, африканский ма, бик ярата иде биюләрне. Ул биючесез бер кашанда гастрольләргә чыкмайды. Беләсезме? 2-3 ай җыйдык гастрольләргә. Мин бала чактан инде һаман әни белән эшләп тә алган идем. Шуңа күрә әйтәсем килә, бик зур внимание, игътибар бирә иде менә антураж дигән әйбергә. Шуңа күрә Алла бирсә, сезнең дә булыр дип ышанам, яшьләр. Эзләнүдә һәр вакытта да менә Әлфия апаның концерты инде үзенә карап күрәсең, теге бик профессионал группа белән ул вакытта инде безнең күк теге автобусларда булмаган бит инде. Шул ук атларда чыгып, анда Вазик ләксә, Вазикта барып, үзләренең авыллар буйлап та йөргән чакларында менә шундый төркем туплый алуына шаккатырлык, чөнки бүгенге көндә менә әле автобуслар шундый яхшы сыйфатларда, условияларда яшәсәк тә, ничек аларга авыр туры килгәнен менә без инде артист буларак инде аңлыйбыз. Бик авыр һәм инде бик дәрәҗәле уланы алып барган. Вазик это люкс. Это люкс. Бер кашан да онытмыйм, ачык машиналар, теге самосваллар. Анда теге борчак или анда Әлфия Авзалова утыра иде кабинада, чөнки аңа җырларга кирәк. Бөтенсе балалары, кем анда музыкантлар бөтенсе өстә. Дыңгыр барасың. Шунда җанкаем 50 километр, 100 километр самосвалда бик авыр идек. Шунда килә идек. Анда икенче самосвал уже ачып куйганнар. Шунда аппаратура икенче самосвалга, бу самосвалдан күчәсең дә, шунда концерт бирәсең. Беләсезме? Менә шундый хәлләрдә булды, бик кызык. Поэтому Вазик дигән әйбер это люкс. Хәтта күз алдына да китерә алмыйбыз әле. Бу сорауга җавап бирергә теләмисез? Әйе. Тагын бер сорау нахатынысы сезгә име. Сез бит әйттегез, декабрьдә безнең шундый нәтиҗә ясаучы конференция булачак. Конференциясының нәтиҗәсе инде ул гадәттә бер документ була. Менә мин яшьләр белән килешәм, алар әйтәләр, дөрестән дә без җырламасак, кем җырлый аның җырларын дип. Ләкин кай вакыт менә тыңлыйсың, ниндидер заманча милизмнар кертеп җибәрәләр дә бик ятышлы түгел. Бәлки менә Әлфия Авзалованың җырларын башкаручыларга ниндидер үзенчәлекле таләпләр дә кирип китер бу документка. Менә ничек уйлыйсыз? Без бу турда уйлыйбыз, эшлибез, соңрак хәбәр итербез. Бу бик яхшы фикер. Шулай дөрес булачак. Сезнең фикерегез белән килешәбез. Бу булачак, очрашкач сез аны аңларсыз. Бик актуаль бер сорау бар менә миндә. Бу хәлне ничек тә булса хәл итәргә кирәктер дип уйлыйм, чөнки менә безнең очракта без быелгы концерт программасына Әлфия апаның репертуарыннан бер җыр кертмәкче идек. Һәм инде ничек булса да аның өстендә эш бара. Ул җырның авторлары, үзе авторы мәрхүм, һәм инде аларның җырларының бөтен правалары аларның наследникларында. Һәм инде бу очракта без бу җырларны үзләштерә алмыйбыз. Үзләштермәгән очракта безнең концертлар, алар инде күпмедер кала налог белән бәйле була. Ул хәтлек налогны безгә түләүнең, безнең концертның мәгънәсе калмый. Шуңа күрә менә шундый җырларны, мәсәлән, Әлфия апаның репертуарыннан анда Илһам абый, Хайдар абыйның җырларын ничек тә булса артистларга башкарырга рөхсәт булса иде дигән бер ниндидер бөтенебезгә шуны уйларга кирәк, чөнки бер концертта син
Мин мәсәлән шушы авторның җырын башкарам икән, миңа күпмедер кадәр 100 меңгә кадәр штраф килә. Ул җырны син программага кертмәскә дә мөмкин, чөнки халык сорарга может. Ришат шул җырны җырлады. Син башкарган очракта син юридик яклап законны бозасың, потому что ул башка кешенең авторлык хукуклары саклана. РАО инде үз эшен эшләргә тиеш шулай ук. Алар да законны боза алмыйлар. Менә безнең татар мирасын шушындай байлык шушы җырларыбызга ниндидер булса бер караш, башка төрлерәк бер караш кирәктер дип уйлыйм. Нәсел дәвамчылары белән килешеп булмыймы? Булмый шул, кайбер кеше килешми, кемгәдер кирәкми. Халык җырларын күбрәк җырларга кирәк. Иә, Халык җырларында хукуклар тимий анда. Менә безнең фестивальнең гала концертында, фестивальнең түгел, менә шушы 23-сендә ала бирсә Әлфия Авзалова исемендәге фонд үзенә ала РАОның. Да. Bütün җырлар турында, авторский җырларга без түләргә тиеш, шуңа күрә без аны түләп барабыз. Концерт сайын, шуңа күрә уракмагыз, җырлагыз. Бу яхшы хәбәр. Данил бик дөрес әйтә. Әни дә әйтә иде. Эй, рәхәт булды инде, җаныкаем ди. Әйтәм нәрсәсе? Элек ди авторлар, композиторлар үзләре килеп, минем өемә килеп, гомумән Білесізме, менә кем әле, Зинур Гибадуллин баянын күтәрә иде, Гөлшат апа Зайнашева белән бергә килә иде. Шунда җырлап итеп өйрәнеп утыралар иде. Алар шул хәтлек бәхетле булдылар. Шул күптән түгел генә Риф Таулин белән күрештем. Ул әйтә, мин әйтәм, Риф, мин әйтәм, мин исемдә. Ничек син алып килдең шушы җырны, бер сүз эзлим дигән җырны алып килде әнигә. Өйрәнегез әле, менә булай итеп күрсәтеп, өйрәнеп, менә үзләре тырыштылар җырласын ичә. Шуңа күрә ул популяризация дигән әйбер. Шулай бит. Элек шундый хәлләр иде. Хәзер әзрәк инде җырладың икән, авторга түләргә кирәк. Мин килешәм, на самом деле, дөрес. Авторга түләүдә генә эш түгел, ансын түләрсең дә ул. Бу бит бер генә авторлар үзләре ризалашмыйлар ул җырларны теге РАО тикшермәсен өчен. РАО үз законын шулай ук боза алмый, аларын да аңларга мөмкин. Ул ничектер күбрәк урыс эстрадасына җайланганрак уйланган законнар инде. Менә безнең татар сәнгатендә шундый Әлфия апаның җырлары яңгырарга тиеш дип саныйбыз. Әмма ләкин күпчелек артистлар аны махсус, мәсәлән, безнең елга 150 концерт, без 150 концерттан 100 мең түләп барсак, безнең мәгънә калмый концертларда. Дөрес, килешәм. Ниндидер уйлап эшләргә кирәк инде. Менә шушы җырларыбыз яңгырарга тиештер дип уйлыйбыз. Нинди җыр турында сүз бара? Мин автор булсам иде, бөтенесенә таратыр идем. Төрле җыр. Бушка. Мин бушка өйрә торган кеше. Без менә китмә сандугач дигән җырны бер көпләтен җырладык һәм шул вакытта инде безнең проблемалар булып алды. РАО бернинди законда бозмый, алар үз кагыйдәсен алып баралар. Без дә шул урында теге начаррак эшлибез дигән ниндидер закон бозабыз дигән хис белән инде башкармадык җырны, кирәктер дип саныйбыз. Халык арасында җырлар яңгыраларга тиеш. Тик шулай да менә соңгы елларда минем репертуарда да шундый җырлар сирәгәйде, шушы авторлык хукуклары белән проблемалар булу аркасында. Без инде мәдәният министрлыгы белән шушы мәсьәлә буенча сөйләштек. Киләчәктә инде мин уйламыйча ниндидер булса безнең авторлар белән, аларның нәселе белән инде шушы мәсьәләне шишәргә ниндидер бер килешү булыр дип уйлыйм. Дип ышанасы килә. Булачак. Алла бирсә. Фестивальның жюри әгъзалары турында сөйләп китмәсен һәм алар нинди таләпләр буенча җиңүчеләрне сайлыйлар. Фестиваль, конкурс турында инде. Беләсезме, безнең хәзер әйтәм 11 кеше булды. Быел бик зур жюри булды. И, конечно же, миңа ничек әйтим инде, һәр жюриның үзенең фикере булды. Бер ниндидер теге ничек әйтим, лоббирование дигән әйбер булмады. Чөнки жюри булды
түрлі. Илмир Низамов болды, анда болды, қазір айтам, Нәфқат Нигматуллин болды. Ең башта айтасым келе Салават Закиевич. Но Салават Закиевич ол күнні келе алмады. Аның бик шундай, аңа өзінің причинасы болды. Но әмма ләкин онлайн бүтінісін қарап барды. Біздің доказательстволарыбыз бар. Ол өзі қарап барды, өзі нешеге айтайым, балаларны қойып барды. Анда, конечно, болдылар бір 5 кіші, бір түслі, почти бір түслі болды енді. Балалар, шуның турында біз әзірек буксават еттік, тағын яңадан қарап нетіп, тағын оценка беріп, міне шулай тіріп, әзірек ауыр болды. Ләкин барыбір сайладық, менімше бик достойный, бик яхшы лауреатлар болды біздің. Жюри ағзаларынан тағын кімдеріне айтып кете алмайсыз ма? Тағын кімдер бар? Лауреатларына ма? Жюри ағзаларынан. Илмир Низамов айттыңыз, Нәфқат Нигматуллин, Салават Нәфқат Нигматуллин, қазір айтам, Луиза Петровна Мингазова болды, Таминдарова біздің, Милеуша Амировна халық артисткасы, ол енді біздің ел сайын, фестиваль сайын біздің білән бірге. Қазір айтам, Коротков болды, Валерий, музыкант, продюсер. Қазір айтам, ұнытмасам, ұныттым енді. Бір айлық болды, шоңа көре ұныттырға да мағу. Біздің 11 кіші болды. Кімні ұныттым, ғафу етсінер. Сіз автор құқықлары бойынша айттыңыз енді, сенің репертуарда бетінде Илхам абайның жырларын башқарасыз, Олег Ручерина, Хания Ферхиннің жырларын башқарам, алар білен аларға құқықлар алу деп айтекмісің, енді аларда жеңгерек болды ма? Алия башқарған жырының авторын Зөфәр Абы Хайретдинов, ол кересінше біз білән фикірдәшлер, ол бүтін жырын башқаруға бары тек ризағына бұла. Мәсәлән, менә біз быелны Әлфия апаның репертуарынан шулай бір жыр, Яшьлегем тугай дигән кертергә дип уйлап торабыз, но әлеге вакытта инде авторлары белән сүз алып барабыз, нәрсә булып килеп чыгар. Илһам абыйның Китмәс сандугач, менә Шулпан дигән шулай бик матур җырлары бар. Аларны инде біз менә гастрольләргә алып чыга алмыйбыз. Мәсәлән, Казанда башкарсак та берәр концертта уже Рәсәй буйлап без ул концертқа ол жерларын кірте алмайбыз. Чөнки, опять-таки, әйткәнемчә, аларның уже бәяләре зур. Ол концерт сайын біз 20 мең төлей алмайбыз. Да. Бар, сұраларда. Башқа. Ғафу етіңіз, міне қазір есіме түсті. Біздің халық артистлары бишілеріні қарадылар. Қазір айтам, Хаметов Айрат Ринатович, Хаметова һәм Мариосифна Коган, педагог, сөйлеушілерден Гүзәл Мустафина, тағын бір артист бар еді, ансын шақырдылар енді, есімде тұтмайым, ғафу етсін. Это ответ на вопрос на ваш, извините, пожалуйста. Башқа елларының жеңушілерінен сіз міне кімдерін отап кетірдіңіз? Кімдер сіздің міне ісігізді көңілді қалды? Міне қазір айтам, бірінші фестивальда біздің гранд-призерлар 2 болды. Чөнки анда 100% бірсінікі гран-при бөлдік енді икісіне. Дұрысыңын айтканы, дұрыс айтасың, 2 гран-при болды, бөлмәдік. Тігісіне да, мұсына да 100 мең болды. Біз бик байбыз. Анда... Андай конкурста теге ақша сөз турында сөз бар ма инде әлбәттә? Ну да, 2 гран-призер болды. Бірсі болды, қазір айтам, Илнар Миранов и Ақтаныш қызы Лилия Хусаенова. Міне бик матур жырладылар, һәм алар міне болдылар бірінші гран-призерлар. Екінші конкурста болды Алмас Хусаинов. Міне қазір енді
Алла бірса, білішірбіз 23-сінен. Быйыл ничә кеше? Бір. Сумма шулык ма? Сумма шулык ма Гран-прига? Шундай жоқ та. Аллаға шүкір. Җырчыларга сорау инде менә шушындай фестивальләрдә, бәйгеләрдә катнашу, менә җырчыга нәрсә бирә һәм үзегезнең бәлки бик истә калган шундай фестивальләр, бәйгеләр бардыр. Нигә иң артисты өчен зур мәктәп инде ул конкурс. Аны конкурста менә син катнашып кайткач, син бер-ике баскычка инде югары күп нәрсә өйрәнеп, үзеңнең җитешмәгәнлегеңне аңлыйсың, күбрәк җиңсезганып, үз өстендә эшли башлыйсың. Мин үземнең беренче конкурсларда шулай тырышып, әзерләнеп барып, миңа катнашкан өчен диплом биреп кайтардылар. Шул катлык ачыландым, шул катлык шул ук вакытта яңа максатлар белән кайттым. Менә шундый җырчыларны күрдем. Нәрсәләре аларның яхшырак, нәрсә белән алар синнән нәрсә белән яхшырак, кайсы җире матуррак җырлыйлар. Менә шунда өйрәнеп кайтасың. Һәм инде конкурсның төп нәтиҗәсе минем уйлавымча ул аның беренче урынында түгел. Аның өйрәнүдә түгел. Менә шушы конкурс аркасында ниндидер яңа артистларны табу, яңа яшь буын артистларга мәктәп һәм инде юл ачуның зур нәтиҗәсе нигезендә шул торырга тиеш дип уйлыйм. Конкурста күп кешеләр, менә күп артистлар беренче чиракта беренче урыннар, гран-прилар яулап, инде үз тамашачысы булмаган, халык күңелендә танылмаган, белмәгән артистлар күп кеше я башка бизнеска китәләр, сәхнәдә үзен тапмагач. Аның шушы конкурсның төп нәтиҗәсе булырга тиеш. Шундый артистларны табарга, Әлфия апалар кебек. Аларның урынына алмаш артистлар үстерү, затлы җырчылар үстерү. Современ эстрада җырчысы булсынмы, классик җырчысы булсынмы, халыкчан җырчы булсынмы. Төрле юнәлештә дә менә конкурсның нәтиҗәсе шул брать. Үз артистын табып, халыкка күрсәтеп, менә шу Әлфия Авзалова конкурсында катнашып, беренче урын яулапмы, өченче урын яулапмы, ул халык күңеленә кирип китә алса, иң зур нәтиҗә шул дип уйлыйм. Һәм әлбәттә тәҗрибә туплыйсың андый конкурсларда, фестивальләрдә катнашып, зур тәҗрибә. Андый конкурсларда катнашырга кирәк. Экзамен кебек бит инде ул. Шул артистлар алдында син җырлыйсың, үзеңне күрсәтәсең. Тәҗрибә. Безнең вакытыбыз азагына якынлашып килә. Әлфия Авзалова репертуарыннан берәр җыр башкарасыгыз килмиме? Сезнең өчен экспромт, сезнең өчен имтихан була. Равамындамы? Монда концерт түгел. Нишәнче мәртәбә нурланып яз килде, күңелдә тургайлар тавышы, күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишлим соң тургайым сагындым. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишлим соң тургайым сагындым. Иң беренче башка нәрсә килде. Алия, сезнең дә теләк юкмы? Ay hay dostlarım, ay dost işlerim, kilemi süygenim, yine de
nişilerim. Minnem irkem var idi, özüm bellenip var idi. Söyleşip de duymay turgan günleri biz var idi. At düşüre turgan idi, sızgıra turgan idi. Ağır sizler eytirge de kızgana turgan idi. Ah idilin boyları sandaki bulama. Özün nişik minde şulay alınır de bulama. Alma alırsın ali, almay kalırsın ali. Көп kızlarını saylap берсең yalnız kalırsın ali. Рахмат һәм әйтәс сүзләрегез калмадымы журналистларга? Бик зур рәхмәт әйтәсез. Микрофон. Микрофонға да әйтәләм. Сезгә бөтенегезгә бик зур рәхмәтләр яусын. Сезгә, Нурия ханым, Дамир Данил, сезгә исәнлек, саулык, уңышлар, яшьләргә ничек әни әйтә иде гел мәрхүм кәем. Гел әйтә, яшьләргә юл бирергә кирәк. Яшьләрне өйрәтергә кирәк. Алар менә карасын. Безнең бит фонд исеме дә саклау һәм үстерү. Шуңа күрә творчество, сәләтләрне, яшь җегетләрне, кызларны үстерергә кирәк, күрсәтергә кирәк. Һөнәр, Аллага шөкер, безнең Татарстанда һөнәр Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров, Хайдар Бигичев һәм башкалар. Шуңа күрә бөтенебезгә исәнлек, саулык, озын гомерләр, зур бәхетләр, Алла бирсә күрешкәнгә хәтле. Рәхмәт барыгызга да. Төгәлдибез матбугат кәтсен.